Biz анкета тутырабыз. Бу Әлмәтнең зур сәүдә үзәге. Кыштан бирле биредә мобиль бригада эшли. Җамалетдиновлар гаиләсе белән ковидка каршы прививка ясатырга килгән. Узган көз алар гаиләләре белән авырган. Мин эшләмим, мине беркем дә принуждать итми. Мин үзем килдем. Үземне сакларга, әтиеннәребезне сакларга, балаларыбызны сакларга. Флора Дьяченко бүген беренче прививкасын ала. Аңа 72 яшь. Ул да узган көздә ковид белән авырган. Бөтен подружкалар уже прививка ясадылар, уже 2 тапкыр ясадылар. Әйтәләр, без синең белән исәнләшмибез, ясамасаң. Күпләр бирегә гаиләләре белән килә. Альбина Орешкина да үзе генә түгел, 82 яшьлек әнисе дә вакцина ясатырга булган. Ел башында ширләгән ик. Әни дә ширләде, үзем дә ширләдем. Мин инде легкой форме, но ул инде олы кеше булгачтын авыррак кичерде. Менә шуның өчен теге ярты ел узгачтын ясатырга дип әйттеләр бит инде. Менә медработниклар менә шул вакытларны көтеп, шушы нигә уже туры килдек инде. Миңа бу җирдә уңайлы. Шуңа кердем, төш вакытында гына сәламәтлегемне сакларга дип. Хастаханәләрдәге кебек монда да башта анкета тутырталар, аннан табиб тикшерүе, вакциналарны махсус термобукчаларда алып киләләр. Кайча кеше күп була, вакцина җитми дә әле ди бу участок фельдшеры. Киләбез бу төшкә сәгать 2-дә, уже кеше була 30-20 уже була кеше. Без әйтәбез, сөйләшәбез алар белән, что без эшлибез. 8-дә только китәбез. Килегез как-то вовремя. Күп кеше булмагыз дип. Бу сәүдә үзәгендә генә 3500 кеше вакцина ясаткан. Шуларның 1700 инде икенче компонентны алган. Күрше районнардан килүчеләр дә шактый икән. Баштарак инде, конечно, безнең монда кеше әз килә, алар күп кеше булганы юк. Моннан соң инде счетналарда уже безнең монда кеше саны көннән-көн күбәя. Среднем инде хәзерне соңгы счетнада безнең көненә 200 кешене вакцинировать итәбез инде. Әлмәт вакцина ясатучылар саны буенча беренче урында бара. Халыкның 59% инде прививка кадаткан. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.